Кичләрен мин шулай вакыт булганда төрле социаль челтәрләргә кереп, сезнең комментарийларыгызны укыйм. И сердечкалар туң-туң-туң-туң-туң. Бик матур язасыз, бик зур рәхмәт. Күңелләрем дә куанып, ну кайберләре шулай әллә нәрсәләр язалар, минем башыма сыймый, конечно. Лайклар да куям. Менә мин үзем социаль челтәрләрдән Россия артистларын карыйм. Ну башыма да килми негатив әйберләр язарга, негатив комментарий. Кайберләре менә мин җавап бирәм, миңа әйтәләр: "Әнвәр, син критиканы воспринимать итмисең" ди. Критиканы мин воспринимать итәм, әгәр дә ул бер нәрсәгә өйрәтә торган булса. Ә мыскыл итә торган ул критика түгел, ул чынлап та ул кешенең битеннән көлү. Шуңа күрә критика булырга тиеш нәрсәгә нигәдер өйрәтә торган. Хәзер укып бетәм кайберләрен, үзегез карарсыз, үзегез ничек кабул итәсез, шулай кабул итәрсез. Анвар, тебе далеко до Фидан Гафарова. Еще раз говорю, это песня гимн. И петь ее надо сильно и правильно. И если Анвар считает себя героем, это ему не позволяет портить песню деген. Ну ладно. Меня язган манда Светлана. Всем доброе утро. Засмотрелась, заслушалась. Как все красиво, гармонично. Песни, голос исполнитель, глаз не оторвать. Как исполнять? Уши хотят слушать и слышать. Файзулла Алтынбаев язган. Әнвәргә әйтелгән сүз түгел. Аңлыйм, да вообще не понимаю. Прочитай, что написано. Әнвәргә әйтелгән сүз түгел. Мин Аллага сорап, теләкләр теләп җырлаганны бөтенләй аңламыйм дигән. Дуга укып сорагыз. Тыныч кына. Бу диннән культ, үзеңә күрә мода ясау дигәннәр. Фейля язган, Минажетдинова. Анвар, какой молодец, такой роскошный голос деген. Красивое выступление. Аллах сезгә саулык, сәламәтлек бирсен деген. Амин. Изур рәхмәт. Бик күп комментарийлар. Шуннан соң Гөлнара язган. Матур җыр, матур тавыш. Рәхмәт сиңа. Аллаһның рәхмәте яусын деген. Өйдә Коръән укытырга Анвар абыйны чакырыр идем, мулла булса. Очень красиво дигәннәр. Барлы бәхетле гомер телибез, насыйп булсын дигәннәр. Рәхмәт бик зур. Зөбәйдә язган. Анвар, жутко извиняюсь, конечно. Все-таки в бочку меда ложку дегтя внесу деген. Когда будете петь на сцене, думаю, поработайте над мимикой и жестикуляцией. И это мое мнение. А песня в хорошем исполнении, на высоте, про голос вообще молчу. Вот эту критику я воспринимаю, это правильная критика. Здесь я согласен. Искиткеш матур тавыш дигәннәр. Искиткеш мощь абый дигән Илдар. Анвар абый, ураза айында Аллах Тәгалә саулык, семья бәхете бирсен дигән. Вот. Моны комментарий меня вообще ошады. Селкенмичә спокойно сөйләргә кирәк. Бармакларыңны селкесәң, йөзегеңне күрсәтәсең киләме? Это читать нет? Әнвәр Нургалиев. Нурлан яратылган, бик матур салаватны укыйсың. Пәйгамбәребезгә. Умничка, рәхмәт үзеңә деген. Очень даже приятно. Красиво, красиво. Аминь, да, аминь, аминь, аминь. Ой, молодец. Аминь, ой, молодец. Даже для себя не портите песню, уважайте великих авторов. Но, извините меня, это, конечно, идиотизм. Для себя я могу петь любую песню. Также и вы можете петь. Любой человек может для себя исполнять песню. Ирина Каримова язган. Сколько хвалебных блюдолизаний деген. Ужас, конечно. Пьяный шут на видео. Не спорю, голос хорош, но непотребный вид не нужно выставлять деген. Это вообще для меня шок. Хәзер әйтсәм мактана диярсез инде. Үз гомеремдә беренче мәртәбә мин кергән идем уразага. Минем вид, мин үзем, мин беренче мәртәбә үз гомеремдә вообще ачтырганым булмады. Ашамыйча, вернее. И шуңа күрә шундай. И хатын кеше яза миңа менә шундый сүзләр. Это, конечно, вообще, ну, добротой так и сездән прет, конечно. И буна критика дип булмай никак. Илья язган. Кроме Гафарова, никто не должен петь эту песню деген. Это решает, наверное, Рим Абый Хасанов, автор песни. Сүзләрен ятлап, именно инде куя алмыйм. Әнвәр Нургалиевтың бөтен йырдары Захар деген. В одной заметке под видео Фидан Абый Гафаров написал, что эту песню надо петь не просто голосом, а душой.
Он написал, что Анвар, лучше не петь эту песню. А я считаю, что Анвар Абой пел ее с душой деген. Фидан Абой имеет право не трогать, он дает наставление, это его дело. Я с ним согласен, да. Біз просто эту песню пели первый раз. Мұның не югіді. Бұл қышқы романс турында сөз бара. Менә монда бер озын хат килгән. Моны укымыйча булмый. Исәнмесен, Анвар Абый? Сезгә бер үтенечем бар иде. 16 апрель булган концертыгызга барырга иде апам белән. Шул концертта күбәләк гөлләргә кунса дигән җырны башкарсагыз иде. Мин бу җырны башкарайдым башка программаларда гитара белән. Апам бик үтенеп сорый сездән, чөнки ул әниегезне неврология отделениесында караган. Әни минем җырлыйдыр. Әтием баянда уйнады бит инде, алар бергә җырларга өйрәтәләр, репертуарында бу җырда бар иде. Ул бик күп җырларны белә иде, ярата иде. Ул логопед, алар заниматься иткәннәр. Да, әнием бик телсез калган иде. Шуңа көннәрдә шунда әниегезгә авызы белән апам артыннан шушы күбәләк дигән җырны кабатлаган булган. Апам әле дә бик ярсый. Сагынып сөйли шул чакларны. Әнвәрне бушка халык рәнҗетте, ди. Коронавирустан үлмәде бит ул. Тырышып, аның белән занимация иттем. Миңа йөгер иде бит иң беренче, ди. Хәзер инде бер нәрсә дә эшләп булмый. Авыр туфрагы җиңел булсын инде. Әниегезнең. Апамның телефонында сезнең җырлагыз торган звонокта. Шунда телефон шылтырап китсә, әниегез күзләрен елтыратып, дәртләнеп китә торган иде, дип сөйли апам. Лайфса концертта килерсез, сөйләшеп алырбыз азрак. Сезнең дә сөйләйсез сүзләрегез бардыр. Минем дә ишетәсе килә бит. Чөнки әнинең соңгы көннәрен мин уже бик күрәлмәдем. Шул